Yazmışыбыз бүләге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр дәшәбезне олы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Yazmışыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз